Мамадыштан Биш бармак КВН командасы. Каршы алабыз. Сәлам юллыйм сиңа. Ә инде без музыкаль өй эше темасы иттереп Астерикс һәм Обеликс әсәрен алдык. Күз алдыгызга китерегез, 1552 нче ел, Явыз Иван Грозный Казанны басып алган. Эй, Иван дәдә, Казанны алдык. На колени, холоп! Молви! Казанны алдык. Хорошо, я давно этого ждал. Ну, этот бер проблема бар инде. Что еще за проблема? Бер бәләкәй генә проблема бар. Анда бар теге Мамадыш дигән авыл, имегез. Анда бар друид, алар ниндидер тылсымлы эчемлек кайнаталар. Шуны эчәләр дә безне жаралар да кайтарып җибәрәләр, жаралар да кайтарып җибәрәләр. Этого друида схватить и привести ко мне, а на Мамадыш обрушьте всю мощь моего полчища! Ну теге Иван дәдәй полчище бит инде теге Сөембикә манарасын төзи. Э, кстати, Сөембикә кергән диде, сорады Иван дәдәй кайчан төзеп бетерә ди. Теге то ли чемпионат мира по прыжкам в воду әзерләнәсе бар димеш, то ли что-то аңлап җиткермәдем мин аны. Какие прыжки? Друида ко мне, чтобы завтра взяли Мамадыш! Все, Иван дай, пока киттем. Ә шул вакытта Мамадыш авылында Why don't you feel rock it? Feel touch A D rock it. Тыңла әле, Салганикус. О, Друидның сыеклыгы әллә нәрсә булды, менә гел күңелне укшытып торам, укшытып торам. Белмим, закусикус, миңа нормально. Ну, белмим. Сиңа ошамаса, ха, друидтан сорарга можем. Друид, кая чык әле монда. Ак чәчләрем күренсә дә, җитсәм дә мин сиксәнгә, Гашыйк булып куйдым әле 70 яшьлек әбигә. Сөюдән баш әйләнә, сөйгәнем гел бәйләнә, Сизә бугай салганны. Ашап тора манныйны. Ман, ман, манныйны син лач-лач ашап торасың. Килә минем үземнең дә китереп берне сылыйсы. Так, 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 булды, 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 аңлашылды, аңлашылды. Зиннуриков, Әү. бүген ясаган нәрсәң әллә нәрсә булып чыкты. Менә гел күңелне белеп, гел болгатып, болгатып тора. Бөтен кешегә ярый, сиңа гына ярамаган. Әнә, мин бер дустыма биргән идем, кара әле. Дүртенче көн инде. Ничек сикереп бармый ул? Кара әле, Зиннурикос, миңа син әз генә әз генә бирә алмассың икән зельеңны. Юк. Нишләп? Салганикус, мин сиңа бирә алмыйм әлеге зельены. Нишләп? Чөнки уннан соң мин зельены беркемгә дә бирмим. А. Кем әйтте сиңа моны? Хе. Законикус! А. Әле аннары бит син бәләкәй вакытта шушы Тылсымлы эчемлекне пешергән вакытта шунда килеп төштең. Әйе. Әле төшү генә түгел, бөтенесен эчеп бетердең. Әйе. Шуннан соң бит син монголларга шалтыратып, бар китегез, сезнең безгә кирәгегез юк дип куып җибәрдең. Татар Горбачевы. А, мин тараттым моны аны. А, понятно, Ася. Ну, ярар. Ну, аңла. Минем бит шундый проблема имем. Ну, тыңлап бетер син мине менә хәзер, име? Синең эчемлегеңне Эчәсем килә, синең эчемлегеңне минем эчәсем килә, но минем бик каты эчәсем килә. Кодировкам бүген бетә. Я, тукта, җитте. Зиннурикус, монда бит Явыз Иванның гаскәре килде дә ишеккә шакып утыра име? Менә аларны куып җибәрергә әзерәк бир инде син безгә напитокны та. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Менә бирер идем дә, бер проблема бар. Иң төп ингредиент җитмей. Хе, проблема менә, ха шалтыратабыз да решать Шалтырат итәбез. давай, шалтырат. Шалтыратып кара әле. Би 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 би. Исәнмесез. Сезнең звоногыгыз безгә бик тә мөһим. Чираттагы оператор белән тоташтырыр өчен сезгә бер 400 ел көтеп торырга кирәк. Пип, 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 пип. Чукынган Татинком тотмаса тотмады инде. Әйтмә дәгән инде. Бә, дур, Зиннурикос. Кая друид? Зиннурикос. Точно! Аны только явыз Иван гына гын монда бездән урлап алып китте. Аның артыннан куырга кирәк. Киттек. Газ, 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 газ. Ә шул вакытта явыз Иван янында. Эх, Зиннурикус, а ну говори секрет волшебного зелья. Ха, явыз Иван, юк, әйтмим. Фу! Зиннурикус, я тебя спрашиваю, какой твой секретный ингредиент? Нәрсә генә әйтсәң дә, Иван, әйтмәячәкмен. Фу! Даю тебе последний шанс. Говори, какой твой секретный ингредиент. Ярар. Ләкин мин сиңа бер уен уйнарга тәкъдим итәм башта. Хәерле кич, исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда баш ваткыч тапшыруы һәм безнең белән бүген Явыз Иван. Ничә балл җыер Иван һәм бүгенге баш ваткычка ул җаваплар таба алырмы? Так, Зинурикус, не поясничай. Сколько можно? Ну, Зинурикус, ну скажи твой волшебный секрет про зелье. Эх, ярар, бер шартым бар. Син моннан соң Мамадышны онытачаксың. Менә шушы хәлдән соң Россия дәүләте Мамадышны искә төшергәне дәгән юк. Ә инде, кадерле дуслар, бүгенге көндә сезнең өчен чыгыш ясады татар эстрадасы йолдызы, иң популяр алып баручы Зөлфәт Зиннуров! Һәм Мамадышның биш бармак командасы! Та куярга вакыт Кирәкми сүзләрең Китә аласың әйдә.